Алар шыршы төбеннән гимбәдә күркәдә эзләми. Фитосанитар күзәтчелек белгече кулында көчле аллерген саналган амброзия. Үсәр өчен шәһәр үзәк паркын сайлаган ул. Уен һәм спорт мәйданчыклары янәшәсендә агачлар ышыгында рәхәтләнеп яшәвен дәвам итә. Иң яхшысы амброзия белән менә шундый чакта көрәшергә. Метр ярым 2 метр биеккә үскәнен көтәргә түгел. Хәзер кирәк һәм кәтмен алып эшкә керешергә кирәк. Карантин үсемлекнең балалар күп була торган урыннарда күренүе айруча куркыныч ди белгечләр. Нурлат гимназиясына терәлеп торучы телестудия урамын амброзия үз иткән. Мәктәп җитәкчелеге үз территориясын гына түгел, койма буйларында чабып тора икән, ләкин амброзия һаман да бар. Был принят такой план совместных. Бердәм эш планы кабул ителде. Аны Татарстан Республикасы буенча Россельхознадзор идарәсе, Нурлат районы башлыгы, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министры раслады. Шуның бер пункты даими фитосанитар тикшерүләр уздыру, моны зарарланган территорияләр хуҗалары башкарырга тиеш. Шулай ук алар өчен җаваплылык та каралган. Амброзия белән көрәшмәгән очракта алар белән җир кишәрлеген арендага алу килешүе озайтылмаска мөмкин. Владельцами зараженных территорий. Бүгенге көндә Нурлат районында амброзияга каршы көрәшү буенча карар кабул ителгән, махсус комиссия төзелгән, эш планы раслана. Нурлат аграр техникумында башкарыласы чаралар билгеле. Карантин үсемлек белән монда берничә ел көрәшәләр. Безнең аграр техникумы амброзия белән 8 ел көрәшә. Укучылар белән бергә кирәк кәтмен алып чабабыз, тоз сибәбез, чәчәк атарга һәм тирәя катаралырга ирек куймыйбыз. Киләчәктә дә шулай көрәшәчәкбез. Әлегә 1-2 яфрак кына чыгарган амброзия июнь башларында чәчәк атырга тотына. Көчле аллергия китереп чыгаручы сиркәләрнең тирә-якка таралганын көттә тор. Шуңа да белгечләр бүгеннән үк кулга кирәк алырга киңәш итә.